Рамазан изге гамәлләр айы. Биектау районының Тотар Әйшәсе авылында яшәүче Нургалиевлар гаиләсе өчен һәр көн изгелеккә, кешеләргә ярдәм итүгә багышланган. Ифтар ашлары, өлкәннәр көне, сугыш һәм тыл ветераннарын котлау кебек елда үткәрелә торган чаралардан тыш, мәктәп юбилее кебек киң масштаблы вакыйгаларның да әйдәманнары. Күптән түгел алар ярдәме белән Тотар Әйшәсе авылында Бөек Ватан сугышында һәлак булганнар истәлегенә һәйкәл ясалды. Аны ачу тантанасыннан хәбәрчебез Мөршидә Җиһан репортажы. Шул тарихлы Тотар Әйшәсе авылыннан 1941 елна 165 кеше сугышка чыгып китә. Шуның 82-се ватан өчен көрәштә мәңгелеккә яу кырында ятып калган. Һәйкәлләр үлгәннәр истәлегенә булса, хәтер исәннәр өчен кирәк. Сүздә бик каты тәрбия балаларга бүген көндә бит булай да әҗнигә менә сөйләшкән булабыз, тел дип, ни дип телне дигән мондый әйберләрне, гореф гадәтләрне әгәр дә әби балалар берсенне буыннан буынга биреп бармаса, без онтыла менә Аллаһка шөкер, менә бу сугышның ничек булганын, ничек авыр булганын искә төшерергә мондый әйберләр бик кирәк инде. Сугышта шәһид киткәннәрне әйләнеп кайтып та яра сырхаулардан вафат булган ветераннарны искә алу, исемнәрен мәңгеләштерү шатлыгыннан әйтерсең лә табигать анада елады ул көнне. Ул шатлык сибәләп тә, чиләкләп тә яуды, әмма авыл халкы таралмады. Аеруча зур рәхмәтемне Нургалиевлар гаиләсе Ришат әфәнде белән Рилия ханымга белдерәсем килә. Сугыш елларында һәм сугыштан соңгы елларда ил тоткасы булган тыл ветераннары өчен бик кадерле мондый чаралар. Биектау муниципаль районы башлыгы Рөстәм Калимуллин әлеге чараны оештыручы һәм истәлек һәйкәлен төзүдә катнашучыларга рәхмәт хатлары тапшырды. Авылдашларыбызны исемнәрен мәңгеләштерү өчен эшләнгән чара иде бу. Безнең 1-2 еллык алдан уйга килгән иде ул. Шуңа күрә былтыр ачыласы памятниги булмады, коронавирус булгач инде. Шуңа күрә менә быел эшләргә булды. Безнең авылга 165 кеше сугышка киткән. Кичкенә генә авылдан изеплек, шуның 82 кеше кайта алмаган, сугыш кырларында калган. Шулар арасында минем дәватием дә бар. Калганнар инде монда кайткач вафат булдылар. Тотар Әйшәсе авылында туып үскән Ришат Нургалиев сугыш афәтенең ни икәнен яхшы белә, чөнки үзе дә Афган сугышында катнашкан. Бөек Ватан сугышында һәлак булганнар истәлегенә һәйкәл ясауны бурычы дип кабул иткән. Исемлеккә шулай ук тыл ветераннары, Чечен сугышында мәрхүм булганнар да кертелгән. Әлеге җырдагыча алда калган гомерне матур яшәү өчен Тотар Әйшәсе авылы халкы кебек бүгенгенең генә түгел, үткәннәрнең дә кадерен белеп көн итәргә кирәк. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.